Камил әфәнде, елның кайсы фасылларында туйлар күбрәк уздырыла? Рәхмәт, ышаныч күрсәтеп соравыгыз өчен. Гадәт буенча элек ничек дип әйтим иде. Кеше шаммас инде ул вакытка, такы-току ашау, мылык проблемасы булганда, продукциялар табу проблемасы булганда, иң туй заманы шәһәрдә дә, авылда да август ае иде. Бу вакытта бәрәңге өлгерә, яшелчә өлгерә, ничектер өстәл өстен арзан гына бәягә баетырга була, компотлар кайнатырга була. Шуңа күрә август ае. Һәм ул традиция һаман да дәвам итә. Менә шул заманның гадәтедер, иң күп туйлар һәр вакытта август аенда уза. Аннан соң сентябрь аенда була. Монсы да бәрәкәтле, уңышлы айлар. Аннары инде ел дәвамындагы туйлар була. Туйлардан хали булган, туй ясамый торган туйлар да бар бит әле, булар никахтар дип аталалар хәзер. Алары элеккечә ел дәвамында дәвам итә иде. Һәм инде тагын бер үзенчәлекле категория бар. Дөрес, бу категория кимеп бара хәзер. Аларны инде гафу итәрсез инде, ничек әйтим инде, йомшак кына формада. Ялгыш кына күмәнлеккә узган яшьләр диләр инде. Шундый яшьләр дә була, ашыгып кына алар бала көтә башлар һәм тиз арада гына туй ясарга җыеналар. Менә аларның туйлары да инде кыш көне булырга, может, көз көне булырга мөмкин. Монсы гадәти чара буларак. Һәм әлбәттә бу гадәткә кермәгән кешеләр дә бар. Алар исә ел дәвамында туйлар ясыйлар. Хәзерге туйларның үзенчәлеге нәрсәдә дип уйлыйсыз? Менә төп төгәл бу көндәге туйларның үзенчәлеге ул икътисади сәбәпләргә бәйле. 14нче елны кинәт кенә доллар бәясе бик каты артып китте, нефт бәясе төште. Дәүләтнең дә, халыкның да акчасы бик каты кимеде, кредит алу мөмкинлекләре дә кимеде. Һәм халык бераз туйды да инде, чөнки 2000нче елларда бурычка бата-бата ниндидер хыялланып, зур, купшы, кыйммәтле туйлар ясашлар. Хәзер мөмкинлекләре юк. Әмма шул форматтан китәсләре килми. Китә алмагач, күпше туйда ясый алмыйлар. Хәтта 15-20 кешелектә. Шуңа күрә никахка күчтеләр. Никахта андый шартлар кирәкми. Лимузинда мәҗбүри түгел, кыйммәтле күлмәктә, кыйммәтле ресторанда берсе мәҗбүри түгел. Анда тыйнак кына ясарга була. Шуңа күрә бик экономный ысул табылды. Никах кына ясыйлар яшьләр. Һәм тагын бер сәбәп бар. Яшьләр өчен туганлык мөнәсәбәтләре кими бара. Без барбер Европа кыйммәтләренә якынлашабыз, көнбатышкан. Алар өчен 150 кешене туганнан туган, 2 туган, энекәшләрне, бөтен сеңлекәшләрне, 3 туганнарны җыеп туй ясау кирәкми, алар мәгънәсен күрми. Әтияниләрне көтели, шуңа күрә үзара тарткалашып бетәләр. Ахыр чиктә инде яшьләр килешә, әтияне яшуламы, аның каравы без никах ясыйбыз диләр дә, компромисска килеп кичкенә генә никах ясыйлар. Туйларның киләчәге бармы? Менә шушы әлегенә биргән җавабымда да күпмедер дәрәҗәдә бу сорауга да җавап бирдем. Киләчәге дөресен генә әйткәндә бик бар дип әйтә алмыйм, чөнки барбер мода көнбатышка таба дәвам итә һәм акрынлап кына гаилә кыйммәтләре кими бара, туганлык җепләре кими бара, күп туганнар, 2дән 2 туганнар, 3дән 3 туганнарның дәрәҗәсе кими. Шуңа күрә туйлар акрынлап бик тыйнак форматка, кичкенә форматка качып пысып ясый торган гына туйларга яки гомумән туйсызлыкка таба дәвам итә җәмгыять.